Мы сегодня с вами отправимся в увлекательнейшее путешествие по этому комплексу. У вас у каждого есть свое имя, да, Петя? Есть? Сейчас вы по очереди назовете свои имена. Кто громче всех назовет свое имя, тот будет, конечно же, самым-самым... Валера! Лариса! Умничка! Венера! Зульфия ханым, менә бүген туган авылыма килдегез. Шушындай чаралар бу балалар өчен нинди әһәмияткә ия? Алар уже интернатта вакытта ук әйтүгә үк шатлана башлыйлар. Шушында киләбез дип. Көтәләр алар. Алар еш буламы соң мондай чаралар? Ну, туган авылымда беренче тапкыр әле. Менә башка оешмалар оештырамы тагын шушындай чараларны алар өчен? Менә бу Рамазан айында мәчеткә бардык инде. Узган атнаны Кабан арты мәчетенә жыл сайын чакыралар. Аннан соң өйгә чакырган кешеләр бар. Үземдәген өйгә чакырдым шулай балаларны оештырып алып килдек инде. Дәүләттән игътибар җитәме менә бу балаларга? Ничә уйлыйсыз? Антысын әйтә алмыйм инде, алай юк. Аларның бөтен нәрсәләре дә бар, бүгенге көндә бөтен нәрсәләре дә бар. Ну, әти белән җитми инде. Әти белән. Ну, һәрбер кеше үз баласын үзе карасын иде. Ауру булса да бар бит, иде андый ауру балаларны караучылар. Һәрбер кеше үз баласын үзе карасын иде, тырышсын иде. Biz şuşu балалар белән инде беренче тапкыр эшләмибез. Төрле чараларда алар катнашты инде безнең. Әлеге хәзер менә шушы изге Рамазан аенда ифтар уздырырга уйлагач, безгә менә бу комплексның директоры ярдәм итәм диде. Без аның белән сөйләштек, ул безгә ем шушы изге айда шундый изгелек эшләмәсәм, кем булам инде мин диде дә китерегез кемне Элиса шуларны китерегез 50 кешегә кадәр бәйрәм ясыйбыз дидек. Шуннан соң без уйлап карадык һәм шушы менә Дәрвишләр бистәсендәге балалар йортындагы балаларга тукталдык инде. Шушы балаларны күргәч, һәр кеше үзенә гыйбрәт алырга тиеш дип уйлыйм. Надик бей, менә мондай чараны нинди максаттан чыгып оештырдыгыз? Yürekten coşturduk bunları. Ona göre ki bu benim gönlümden gelen bir sesti. İndi mukaddes oruç ayında Allah Teala bunun hamısını görür. Сегодня месяц Рамазан, день ифтара, что вы говорите? Здесь сказали О, а тут сказали